Вдохнуть и не дышать. Дистелеген түбән камылы хастаханәгә бармыйча үпкәләрен тикшертә алды. Күчмә флюорограф үзәк базарда эшли. Акция елда бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көне уңайнан оештырыла. Үзең белән паспорт булу мөһим. Бик кирәк. Исәнлек өчен. Флюорография үткәрергә обязательный порядокта кирәк. Барыбер безнең Нижнекамский шәһәребездә флюорография үтсәк, безнең шәһәребездә рисклар әзәя. Быел флюорография узарга теләүчеләр саны күбрәк була. Табиблар моны пандемия чоры белән бәйли. Күпләр бу вакытта өйдә утыра һәм хастаханәгә йөрми. Хәер, битлек кию режимын авыручылар саны кимүгә китергән. Түбән Камага килгәндә туберкулез соңгы 5 ел эчендә чирләү саннары бик кимеде. 16 елны ул 81 кеше булса, 20 елны ул 56 кешене тәшкил итте. Бу 31%-ка кимрәк 5 елга караганда. Гомумән әйткәндә, туберкулез белән чирләүчеләргә түгел, җәмгыятьтә таралу очраклары тоже нык кимеде. 2016 елны без 179 кешене күзәткән булсак, бүгенге көндә аларның саны 87. 2 мәртәбә зуррак кимеде. Саклануга килгәндә төп юлы вакцина ясату. Аның беренчесе бала 3-4 көнлек булганда тудыру йортында кадатыла. Аннары 7-14 яшьтә кабатлана. Табиблар белдерә, һәркем үз сәламәтлеген үзе кайгыртырга тиеш. Эчмәскә, тартмаска, сыйфатлы тукланырга. Флюорография тикшеренүе башка авыруларны да ачыкларга ярдәм итә. Гөлия Нигъмәтуллина, Светлана Шумкова, Булат Әбделманов, НТР яңалыклары.